Әлегіне бірейді, не орада үзілді. Қайшан ғына язлар иде, не орада көз келді. Йөрәктә төсе қалды, ул язға саф бүренең. Хисләр очты жебе булып, ап-ак чәчкә сиренең. Бірейді, не орада, сукмакта алтын юрган. Хисләргә дә сагыш сарган, күңелдә сары буран. Уфыкларга карап, уйга калдым. Тәүге ләйсәннәрне искә алдым. Кая киткән мәхәббәтле язлар, саубуллашып очты киек казлар. Киңлекләргә карап басып торам. Юл читендә ялгыз моңсу чаган, җилдә искән яфракларын күзлә, ботакларын һаваларга сузган. Дөнья буйлап йөри көзгә аһәң. Уфыкны аксыл томан сарган. Гөлләр төсен үзенә җыеп алган. Томан арасыннан шәйләнә таң.